Тапшыруыбызның төп миссиясе бүтін дүния татарларын бірләштеру, үзара күпер булдыру. Шулык вакытта бай тарихыбыз, затлы мирасыбызны өйрәнеп, түкми шәшми буыннардан буыннарга күчерү. Әлеге мақсатларны күздә тотып, ел дәвамында татарлар программасы бик күп Россия төбәкләрендә, чит илләрдә була. Милләттәшләребезне барлый. Менә хәзердә безнең төшерү төркеме Төркия Республикасында эшли. Хәбәрчебез Гөлия Алтынбаева 4 көнлек эш сәфәре белән Истанбул шәһәрендә. Һәм ул безнең белән турыдан-туры элемтәдә. Гөлия, исәнме, ничексез? Исәнме, студия, безнең барда яхшы, бик кызу монда, эшебез дә, һава торышы да. Без хәзер Истанбул шәһәрендә, биредә яшәүче милләттәшләребез белән очрашуларда йөрибез. Кичә Истанбулдан 500 чакрым ераклыкта урнашкан татар авылы Османиягә барып кайттык. Шулай ук иске шәһәрдә яшәүче милләттәшләребез белән дә күрештек. Һәр вакыттагыча ачык йөз белән кулаш җәеп каршы алдылар. Рәхмәт аларга. Гомумән, нинди рух хөкем сөрә? Татарлар күпме? Төркия Республикасында 10 меңнән артык милләттәшебез яшәүе билгеле. Алар төрле шәһәрләргә таралып урнашканнар. Күпчелек Истанбул, Анкара, Иске шәһәр, Коnya, Измирда. Һәм инде шулай ук Төркия Республикасында 5 татар авылы булганлыгы да билгеле. Һәм гомумән милләттәшләребез биредә үзара аралашып, бердәм яшиләр, аларны Төркиядә беләләр. Һәм ул гына да түгел, татарның данлыклы шәхесләрен дә зурлыйлар биредә. Мисал өчен, бөек шагыйребез Габдулла Тукайга бер түгел 2 һәйкәл бар. Аның берсе башкалада Анкара шәһәрендә булса, икенчесе Истанбулда урнашкан. Һәм хәзер без нәкъ менә Габдулла Тукай һәйкәле янына барырга җыенабыз. Һәм хөрмәтле студия тамашачыларыбыз, сезне дә үзебез белән чакырабыз. Киттек. Габдулла Тукай һәйкәле Истанбулда яшәүче һәр татар кешесенең яраткан урыны. Бу урында һәр татар үзен тарихи ватанына кайткан кебек хис итә. Шуңа сәфәребезнең иң беренче биредән башлануы да символик мәгънәгә ия. Бирегә безне Татарстан Республикасының Төркия Җөмһүриятендәге тулы вәкаләтле вәкиле Айрат Гатауллин озата килде. Бөек шагыйребез Габдулла Тукайга һәйкәл Истанбул шәһәренең тарихи үзәгендә, Әйюп районында урнашкан. Һәйкәл куелган паркта Габдулла Тукай исемен йөртә. Паркны һәм һәйкәлне ачу фикерләрдә Казан шәһәре белән Истанбул шәһәре кардәшлек мөнәсәбәтләре эчендә Тукайның 125-нче туу елына багышланып, Истанбул шәһәрендә шундый матур җирдә бер парк һәм һәйкәл ачылуы, һәм дә инде Казанда да Истанбул паркы бар. Бу Казан белән Истанбул кардәшлек мөнәсәбәтләре эчендә килгән фикерләр. Габдулла Тукайга һәйкәл 2012 елның 31 маенда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Истанбул мэры катнашында тантаналы рәвештә ачыла. Һәйкәлнең биеклеге 2 метр, бронзадан эшләнелгән. Һәйкәлнең авторы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Осия Миңнуллина. Ул Тукай сынын кулына каләм тоттырып, утырып торган рәвештә сурәтләгән. Туган тел шигыренең төрекчә тәрҗемәсе, шулай ук шагыйрь турында белешмә дә бирелгән. Ел сайын апрель айында вәкиллек бинасында һәйкәл янында Тукайга багышланган чаралар уза. Милләттәшләребез бөек шагыйребезне зурлап искә ала. Истанбул мэриясы да бу паркның чистартуында һәм реставрациясында да һәр вакыт ярдәм итә. 2 елда бер яңартабыз паркыбызны. Иң соңгысы 23 ел иде. Быел да эшләр башланды. Бераздан инде без яңарган паркыбызны күрәчәкбез дип әйтергә була. Үткәнен кадерләгән халыкның киләчәге дә өметле. Гөлия Алтынбаева, Владимир Гурьянов, Татарлар, Төркия Республикасы. Кайда гына яшәсә дә халкыбыз үз йөзен югалтмый. Төркия Республикасында татар эзләрен барлауны киләсе тапшыруларда да дәвам итәрбез.